дату рождения его скажите, пожалуйста. Мамадыш районында 76 исәпкә алучы һәм 13 контролер сораштыру үткәрә. Иләргә дә баралар, халык санын алу участокларында да кабул итәләр. Шулай ук дәүләт хезмәте порталында да тутырга мөмкин. На сегодняшний день через стационарный участок Бүгенге халык сан алу участокларына 100 кеше килде. Шуның кадәр кешенең өенә бардык. Перепись болсын, күпме кеше яши, күпме нәрсә кирәк, бөтенчесен дәүләт белеп торсын. 15 октябрьдән Буада да халык санын алучы участоклар ачылды. Көн сайын бирегә дистәдән артык кеше килә. Исәпкә алучыларга волонтерлар булыша, санитар таләпләрне үтиләр. Анкетада 33 сорау, аеруча мөһим пунктлар да бар. Алар милләт һәм туган телгә кагыла. Барысына да төгәл җавап бирү сорала. Чөнки бу Россиянең күп милләтлелеген ачыклау өчен кирәк. Халык санын алуда катнашучы бланкларны тутырганнан соң дөрес язылганмы юкмы икәнен тикшерү өчен яңадан карап чыгу хокукына ия. Какие-то персональные данные. Сораулар жеңел шәхси мәгълүматларга кагылышлылары юк. Без фамилиясен, исемен, әтисенең исемен, яшәү урынын, милләтен сорыйбыз һәм башкалар. Кешеләр бик теләп катнаша. Нурлатта да бик теләп катнашалар. Анкетларны зур җаваплылык белән тутыралар диләр монда эшләүче белгечләр. Бөтен Россия халык санын алуда хәзергә Нурлат районы халкының 10%-тан артыгы катнашкан. Үзебез кияргә булдык, инде без әйтәбез, бу тур өйдә булмабыз дидек. Без бит инде пожилой карт кешеләр, без беренче эшләргә тиеш. Ул кирәк нәрсә, без уже аннан белә булабыз, Россиядә күпме кешеләр яши. Күпме картлар, күпме яшьләр. Шәһәрнең барлык бистәләрендә һәм авыл җирлекләрендә 97 исәпкә алучы эшли. Ноябрь уртасына кадәр алар 15 меңнән артык торак йорты яшәүчеләрдән сораштыру үткәрергә тиеш булачак. Менделеевск районында халык санын алу буенча 4 участок эшли. Алар күп функцияле үзәктә Инобердина, Бәзәкә, Монай авыл җирлекләрендә урнашкан. МФЦга йомыш белән килгән кешеләр халык санын алуда да катнашала. Исәпкә алучылар көн сайын ял һәм бәйрәм көннәрендә дә эшли. Өйдә кеше булмаса, үзләренең килүе турында мәгълүмат һәм якындагы стационар участокның адресын һәм телефон номерын калдырачаклар. Нурлат, Буа, Мамадыш, Менделеевск районы телевидениеләре белән берлектә Чулпан Касыймова, Яңа гасыр каналы.